أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli huzur tova tomoshachilar efirda imomdan soriq topshiruv Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem har birimizga ilm olarak qo'shgan hamda albatta Alloh taolo da Qur'oni Karimda alla bilganlar ham bilmaganlar bir tegizmi deb bizga so'rovda beradi. Shunga ko'ra endi inshaalloh o'zimizning shu diniy islomimizni o'rganishga nasib bo'lsin, bilmagan ayiblarimizni bilganlardan so'raymiz. Bu da Qur'on oyati bilmagan ayiblarimizni bilgan kishilardan so'raymiz degan Alloh taolo. Ham shunga ko'ra endi biz de shu topshiriqqa keldik, jiyildik. Sizdan kelgan so'rovlarga ilm egalarinden so'rov bera oladigan topshiriqdir. Endi hurmatli tomoshachilarimiz, bugungi topshiriqqa kelganda efirimizga inshaalloh alhamdulillah endi yaqin qonog'imiz keldi. O'zimizning Qozonimizning Rustam masjidining imom xatibi shulay Muhammadiya madrasasi xizmatkari Ismoil Hazrat Bekkin. Hazrat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi taala va barakatuh. Ismoil Hazrat endi Alloh taolo til ochqishlar berib shu topshiriqda bizga endi yuqori darajada ko'tarib chiqarib nasib etsa edi. Bugungi bizning temamiz adab temasi. Ham endi o'zimizning so'rovlarga kirishgancha albatta bir kirish ish etib adab turida сөйләшеп alsak edi. Нәрсә ул гомумән adab? İslam dinində бар ике зур мәсьәлә. Кайсы кеше өчен ул фарыз. Ул беренчесе гыйлем алу, ягъни белмәгәнне өйрәнү. Икенчесе ул әдәп. Әдәпсез гыйлемнең файдасы юк. Шул ук вакытны гыйлем кеше алса, шул ук вакытның кырында әдәбе булмаса, гыйлемнең файдасы юк. Әдәп нәрсә дигән вакытта, нәрсә соң ул әдәп? Ул кайчан кеше һәрбер затның үзен хакын кайтара ала. Бар кеше белән Аллаһның арасында булган әдәп, бар кеше белән фәрештәләр арасында булган әдәп, кеше белән әнисе, атасы, җәмгыять каршында, дәүләт каршында үзенең бар әдәпләре. Һәм дә безгә вакытта ул әдәп, ул исәнмесез, саулыгыз дигән мәсьәлә генә түгел, хакын кайтару. Менә хакын кайтару. Без аларның хакларын кайтарабыз. Нәрсәгә алар тиеш? Аллаһның бар хакы 5 вакыт намазда, Рамазан айында уразага, әгәр дә акшам булса закатка, әти-әниненгә карата итагатьлек, аларның сүзен үтәү, аларның хакы. Әгәр дә хакларын кайтарсаң, әлбәттә син әдәпне саклыйсың. Җәмгыятьнең, урамның әдәбе бар. Әлбәттә мәчетнең дә үзенең әдәпләре бар. Кайчан мәчеткә килгән вакытта үзебезнең тәһарәтебез, безнең киемебез, баш киемнәребез үзенә карата үзен бер әдәпләрен таләп итә. Хәтта бала чагалар мәчеткә килсәләр дә аларның үзенә әдәпләре бар. Әгәр дә карасак туганнар белән, гыйлем әһелләре белән, сабилар белән зур кешене аралашу үзенә карата бар әдәпләре бар. Без аларны өйрәнә алабыз ислам диненең шариаты аша иншалла. Хәзрәт, менә бу әдәп дигәндә хәмсә итегез кешенең хакын хаклау дип. Менә бу әдәпләр аларның шыганагы нәрсә булып тора? Шыганагы ул шариат. Шариат ул Qur'ani Karim, хадис, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларының тормышында булган вакыйгалар ничек алар кичергәннәр. Шул ук вакытны безнең мәзһәбләребез, бездә Абу Ханифа мәзһәбе аңар карата чыгарган фәтвәләр, менә шушы бөтенесе ул шыганак булып тора шариатка, һәм дә шариаттан без алабыз әдәпләрне. Ягъни инде мин әдәпле булыйм әле дип кенә әдәпле булып булмый, аның өчен шушы әдәпне өйрәнергә кирәк. Без ул мәсьәләне хәтта шариаттан карасаң да ул бит фикъ китаплары дип әйтәбез без аны. Фикъ китаплары ничек без динне аңларга тиешбез. Анда үзенең әйтерлек баблары, аның үзенең главалары бар. Кайсында Аллаһ Субханаһу ва Тааля кашына гыйбадат. Фикъ китаплары алар мәсәлән 2 өлешкә бүленә бит инде. Гыйбадат һәм мугамалат мәсьәләсенә. Һәм дә без гыйбадатны ничек тә булса бер әдәптән читкә куйган шикелле булып торабыз. Күбрәк әдәпне ул кешелекләр арасында карыйбыз. Ләкин дә әдәп ул иң беренчесе Аллаһ каршында башлана. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямдан бер кеше сорый, ничек соң гынахтан тукталырга,
ничек соң үзен итәгатьле итеп тотырга? Чөнки Аллаһның хакы нәрсәдә? Аңар карата итәгатьлек. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям аңар әйтеп куйган, кая гына син булмасаң да бел, Аллаһ сине күрә. Кыска гына җавап. Ләкин дә нинди мәгънәле? Менә шушы әдәпне саклау, кая гына булмасаң, Аллаһ сине күрә. Шул ук вакытта, мәсәлән, әти-әнигә карата булган әдәпләр. Булыр шундый кешеләр кайсылары ата-анасын сүгерләр дип атала. Сахабалар әйтер, ничек соң кеше үз ата-анасын сүгер. Шулар кайсылары икенче кешеләргә зарар итсәләр, бу кешеләр ата-аналарын сүгәчәкләр ди. Һәм дә бу кеше бер рәттән булачак, кайсы үзен ата-анасын сүгә. Ягъни шул яктан ата-ананың хакында күрсәтә. Менә без әти-әниебезнең исемен бит инде яклап чыгарга тырышабыз бит инде. Алар зур күтәрергә. Алар каршында җылмаеп кына торырга, алар сүзен зур күрергә. Ләкин дә кеше арасында булганда, әти-әни каршында юк, яки алар инде мархум булырга мөмкиннәр. Ничек соң ата-анабызның хакын сакларга? Кешегә зарар итмичә. Һәм дә әлбәттә үз-үзебезнең кием ягыннан тотышыбызны. Без аны кайдан алабыз? Шәригатьтән. Ничек киенгән сахабалар, ничек киенгән Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям, аның чисталыгына, пөхтәлегенә, гәүрәт мәсьәләсенә нинди таләпләрне куйганнар. Әлбәттә бутынысы шәригат. Һәм дә бар мугамәләт өлеше, кайсында сәүдә өлкәсендә, бурыч алулар мәсьәләсендә, өйләнү ягындан булган өлешләр кайсын безгә шәригат аны ачыклап китә. Һәм дә без Куръани Кәримдә әгәр дә ачып карасак, Куръани Кәрим эчендә фақат җәннәт җәһәннәм мәсьәләсендә генә искә төшерелми. Ахират кенә турында сөйләнелми. Анда мирасны бүлү. Шул ук вакытта бурычны ничек дөрес бирергә тиеш кеше. Кемгә кеше буйсынырга тиеш? Аллаһтан гайре. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръани Кәримдә аларны бөтенесен ачыклап бирә. Хәтта Куръани Кәрим зур артык китап булмаса да, ләкин дә кешенең тормышында мөһим мәсьәләләргә Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең сүзен әйткән. Инде әлхәмдүлилләһ, менә шушы кәрешелештән соң инде үзебезнең тамашачыларыбыздан килгән сорауларга күчтек тә иншалла буладыр. Хәзрәт, инде беренче сораубыз: баланың шәхси көндәлеген укырга ярыймы? Әгәр дә мин балам өчен борчылсам, укырга ярыймы дип сорап бирелгән. Бисмилlah. Әлбәттә, балабыз белән без аралашкан вакытта без күз алырга тиешбез. Кем булып ул үсәчәк? Һәм дә шунысы белергә кирәк, баланың да үзенең дөньясы бар. Хәтта безнең шәригатыбызда өстәмә ассызыкланса, бала ул ата-анага буйсынырга тиеш, әти-әнисенең сүзен тыңларга тиеш. Ләкин дә шул ук вакытта баланың шәхси тормышы да без аны игътибарга алырга тиеш. Без шул ук вакытта шәригый дәүләттә яшәмибез. Кайсында балалар өчен гомумән дөнья ул ата һәм ана. Бала өчен укытучы да бар, психологлар да бар. Кайсылар белән алар киңәшләшә алалар. Дуслары, мусульман дуслары да бар, мусульман булмаган дуслары да бар. Без аны бөтенесен күз аллыйбыз. Һәм дә шушы вакытта кайчан без аның шәхси әйтерлек шикләренә кергән вакытта без үзе бер әдәбен сакларга тиешбез. Көндәлек мәсьәләсендә кайсында бала үзенең эчке фикерләрен язырга мөмкин. Без аларны күтәреп караган вакытта, укыган вакытта без әзер булырга тиеш, үзебезнең күңелебезгә хуш килмәгән мәсьәлә белән дә очрашырга. Һәм дә шушы хуш килмәгән мәсьәләгә карата без ничек җавап кайтарабыз? Нинди юллар аша? Балабыз белән туп-туры утырып сөйләшепме, яки хәзрәтне чакырыпмы, яки мәчеткә барыпмы, яки психолог белән моңар нисә бер бәя бирүме? Без үзебез дә бу мәсьәләгә әзер булырга тиеш. Кызыксыну ягындан түгел, баланы саклау ягындан, яки балага ярдәм итү ягындан шаят безнең ниятебездер. Ләкин дә шуңар карата аннары соң без белгәч, аңар карата нинди җавап кайтарабыз, нинди безнең фигыльләребез булачак. Балабызга карата күңелебез төшмәсме? Әгәр дә мәсәлән көндәлектә язып куйса, мин әти-әниемне яратмыйм дип, күрәсе килмим дип,
ул миңа күн сайын мәсәлән ашулана, яки ул мине фәлән эшләргә куша, намаз укырга куша, ураза тотырга куша, мин аны эшлисем килми дип язып куйган булса, ул вакытта син нәрсә эшлисең? Тотып сүгәсеңме син аны, тотып кыйнысыңмы син аны? Әгәр дә балаң гомумән хәтта үзенең гынахлары турында да язып куйса, нәрсә эшли ул син күрмәгән вакытта? Шуңарда без иң беренче үзебездә бала булырга тиеш түгел. Кайсысы хисләргә бирелеп китә, кабынып китә. Белдең дә кабынып киттең дә тотып кыйнадың үзең малыңны. Андый мәсьәлә булырга тиеш түгел. Әле бит әле тагын да көндәлек мәсьәләсе генә түгел. Без баланың рәсемнәренә, уенчыкларына да игътибар итә алабыз. Алар да үзенә карата бер көндәлек шикелле. Менә садик балаларыбыз, мәктәп балаларыбыз уенчыклар белән ничек ул уйный, ватамы, җимерәме, кызыксынамы, нинди уенчыклар аңа җәлеп итә. Малайларга мәсәлән, ул малайлар уйный торган уенчыклар кызыксындырамы, яки кыз балалар уйный торган уенчыклар кызыксындырамы. Шул ук вакытны гаджетларында, компьютерында нинди уенчыклар белән уйный, күпме вакытын үткәрә. Без аңа игътибар итә алабыз иншалла. Һәм рәсемнәр. Менә рәсемнәр дөньясы үзенә карата бер дөнья. Аңар караган вакытта бала үзенең эчендәге булган хисләрен анда шушы рәсемнәрдә инде төшерергә мөмкин. Гаиләсен ничек ул күрсәтә, анасын ничек сурәтли, гаилә эчендә үзенең урынын ничек сурәтли. Гомумән кар вакытна балалар гаиләсен рәсем төшерергә мөмкин, ләкин дә шунда үзе юк. Сорыйсың, ни сәбәптән син анда юк? Урын җитмәде дип әйтергә мөмкин ул. Ягъни бу мәсьәләдә, ягъни ата-ананың баласына карата игътибар нинди дәрәҗәдә, бала үзенең гаиләдә ничек хис итә дигән мәсьәлә әлбәттә ата-анага кире кайта. Һәм дә инде әлбәттә бу сорауга карата алдан да мин киңәшләшеп караган идем. Төрле ресурслардан да мәгълүматны карадым. Һәм дә әйтәләр, баланың көндәлеген карарга мөмкин. Ләкин дә киләчәктә бала аны белергә тиеш түгел. Син аның шәхси шикләренә кергәнсең дип. Чөнки ул бәрәкәй генә булса да, балаң булса да ул шәхес. Ул шәхес һәм дә синең шәхеслеген хөрмәт итәргә тиеш. Һәм дә икенчесе мәсьәләдә син шушы мәгълүматны алгач, аңар дөрес бәя биреп, балага ярдәм итү. Кирәк булса, махсус специалистларны җәлеп итеп мәсьәләгә. Шаят баланы үз-үзенә кул салудан сакларсың, яки яман кешеләр белән аралашудан сакларсың, җинияттән сакларсың. Ләкин дә әлбәттә бу шинаның шикләренә керү мәсьәләсен бала белергә тиеш түгел. Ышаныч югалачак. Шунда бик четерекле мәсьәлә. Бик четерекле мәсьәлә. Монда инде минемчә бер кешенең шундый фикер туса, кабаттан барып, менә шушы хәзрәтләре белән, бәлки хәтта ки психолог хәзрәтләр белән, кемнәрнең специаль гыйлемнәре бар, махсус гыйлемнәре бар, барып башта аңлашып, менә аның шундый торышы, шундый халәте, нәрсә эшлим икән дип киңәшләшеп тә бер алсалар әле, үзләре нәрсә булса эшләгәнчә яхшырак булырдыр. Да инде әлбәттә хөрмәтле тамашачыларыбыз, Аллаһ Тәгаләдән дуа кылыгыз, җиңеллек сорагыз, Раббыбыз Аллаһ безгә җиңеллек бирүче. Хәзрәт, алдагы шушы сорауларның икенчесе, кәләпүш кигән килеш бәдрәфкә кирип буламы? Әдәп йөзеннәнме, фикх йөзеннәнме? Бәдрәфкә кәләпүш белән кирип була. Ул безнең киемебезнең бер өлеше. Ләкин дә бездә татар халкында кәләпүш ул шундый бит инде мәчеткә бара торган мәсьәлә. Бер гаеткә киеп куябыз бит без аны. Ничек инде шундый бер изге эштә катнаша торган эштә без бәдрәфкә керәбез. Аның бәдрәфләре дә төрлечә була бит. Бар чиста, пөхтә бәдрәфләр була, инде нәҗәсәтле бәдрәфләр, юл өстендәге бәдрәфкә кергән вакытта без белергә тиеш киемебезнеңгә нәҗес тимәсен дип. Шул сәбәптән мәсәлән балакларыбызны күтәрергә мөмкин. Кулларыбызда булган җиңнәребезне сызганырга мөмкин. Нәҗес тимәсен дип. Икенчесе, безнең өстебездә
булырга тиеш түгел шундый бер әйберләр кайсында Аллаһ исеме искә төшерелгән. Мәсәлән, балдак яки муеныбызга асып куйган, мәсәлән, бер муенса, кулыбызга кигән беләзекләр, аларда Аллаһ дигән исем булырга тиеш түгел. Мин мәсәлән күргәнем булды, кайчан хатын-кызларның яулыкларында Аллаһ дип язылган иде. Мотор ялтыравыклар үсте. Алар үзләре дә белмиләр, ләкин Аллаһ дип язылган. Хатын-кыз аны белмичә бәдрәфкә китергә мөмкин. Менә әлбәттә менә шушы мәсьәлә тыелырга тиеш. Яки Кур'ан аятлары бити мәсәлән без муенга асып куярга мөмкин үзебезгә, балабызга. Менә шул мәсьәләләр әлбәттә бәдрәфкә кергә тиеш түгел. Шулай Кур'ан мәсәлән безнең букчабызда булса, без табырга тиеш мөмкинлек Кур'анны бәдрәфкә кертмәсен дип. Шул рәвештә безнең үзебезнең әдәплекләре саклана. Һәм бәдрәфкә керер алдыннан дуа әйтелә. Бисмиллаһ дип әйтелә кыскача, яки бисмиллаһ науду бика минал хубс вал хабаис. Я Раббым, сыгынам сиңа җин пәриләрдән дип әйтелә. Чыккан вакытта гуфранак, я Раббым, гафу ит мине дип әйтеп куясың. Менә шушы әдәпләр саклана, ләкин кәләпүш белән бәдрәфкә кергә була иншалла. Хәзрәт, тагын менә сез әйткән әйберләр белән тагын кайсы җирләргә кергә ярамый? Гомумән нәҗасәтле урынна пычрак дип шутланыла торган мунча шикелле. Мунча югыйсә ул чиста урын. Ләкин дә кешеләр анда үзен өстендәге булган пычракларны юып төшерәләр. Шул сәбәптән без ул урыннарга изге сүзләр, Аллаһ сүзләре, Аллаһ исемнәрен без анда кертмибез. Һәм дә шундый рәвештә без күрсәтәбез Аллаһның исеменә, сүзләренә, Кур'анга хөрмәтне. Шулай ук мунчада бер караганда сөйләшергә ярый, ләкин без инде шулай Аллаһ исемнәрен, аятлар, Кур'аннарны әйтмибез, бәдрәфтә сөйләшергә ярыймы? Бәдрәфтә без сөйләшә алмыйбыз. Тавыш бирә алабыз. Мәсәлән, дип әйтеп куярга мөмкин. Синең анда булганыңны ишетсеннәр дип. Мунча мәсьәләсендә анда икенче, анда сөйләшеп була. Шул ук вакытта без анда Кур'ан-ы Кәрим аятларын укымыйбыз. Ул макрух. Чөнки анда безнең гаврәтләребез ачык. Ләкин дә гүсел алган вакытта без бисмиллаһ дип әйтеп куярга мөмкинлегебез бар, әлхәмдүлиллаһ. Яки субханаллаһ дип әйтеп куярга мөмкин. Кур'ан аятлары укыйбыз. Мәсәлән, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип аны укыйбыз иншалла. Алдагы сорау шушы мунча әдәбе буенча, умман мунча кирүнең әдәпләре, алар ниндирәк? Гаврат мәсьәләсе булсын, шул ук сөйләшү, узак тормау, кеше белән кергәндә, үзең генә кергәндә. Безнең бар гаврат. Ир кешене ул киндектән алып тиздән аска. Хатын-кызларныкы шулай ук. Киндектән алып тизгә хәдлек, тиздән аста. Ләкин дә алар хатын-кызлар үзенең күкрәкләрен каплыйлар барыбер. Һәм дә махсус, әгәр дә хатын-кызлар ислам динендә булмасалар, бер-берсе белән мунча кергән вакытта, ул вакытны инде үзенең чәчләрен дә күрсәтмәскә яхшырак. Ни сәбәптән? Чөнки ислам динендә булмаган хатын-кыз аның әйтелек чәчләре турында, аның гаврәтләре турында икенче хатын-кызларга сөйләргә мөмкин. Менә ул яктан караган вакытта, әгәр дә без мунча керәбез икән үзебезнең туганнарыбыз белән, якыннарыбыз белән, ата үзенең балалары белән барбер гаврәтләрне без каплыйбыз. Хәтта бәләкәй балалар да үзенең ата-аналары белән кергән вакытта да бар аларның гаврәтләрен капларга без өйрәтергә тиеш иншалла. Беренче мәртәбә адым басулары алар хәтта безнең белән мунчага керсәләр дә biz өйрәтәбез. Кайчандыр бер 5-10 елдан алар бит дуслары белән бергәләп мунча керә башлаячаклар. Шуңарда гаврәтнең әһәмияте зур. Һәм дә хәзерге вакытта без җәмгыятьтә без күрәбез фәхишлекнең, бузыклыкның таралуы. Ни сәбәптән? Чөнки кешедә оят мәсьәләсе югала. Һәм дә бу ни сәбәптән? Чөнки кешеләр берсе арасында гаврәтне ашып йөрү ягындан. Башта мунчада, аннан соң пляжда, аннан соң гомумән пляж каршындагы булган тирәктә кибетләргә кирип китүләр, ашык киеме белән. Бу инде җәмгыятебезгә яхшы яктан тәэсир итми. Без бу турыда әйтәбез, гыйлем әһелләре, иман, ислам әһелләре бу яктан инде
безнең китап әһелләбез христиан һәм дә яһудлар булсын микән, хәтта бер диндә дә булмаган кешеләр дә алар аңар карата игътибар итәләр. Кешеләрнең үзенең карата булган урыннарында, теге хас булмаган урында кешеләр аятлары югалу мәсьәләсендә. Һәм дә мунчага керүнең бер мәсьәләсе бар. Ял итү һәм юыну. Ул шул урын кайсысында кеше ял итә ала һәм юына ала иншаллаһу тааля. Күңел ачып утыра алмыйбыз инде без анда. Кайбер вакытны кешеләр аны шуңар эшендә кулланырга мөмкиннәр, ләкин дә ял һәм дә юыну иншалла. Ул җирләрдә артык гаять зур вакыт үткәрү яхшы түгел. Мәсәлән, төннәрен куну. Ни сәбәптә? Чөнки ул урыннар кешеләр яшәмәгән урын дип шутланыла, һәм дә җин һәм дә пәриләрнең таралган урыны дип шутланыла. Шул сәбәптән җин кагылган дигән сүз бар бит. Җин кагылган дигән сүз. Кайчан кеше мунчадан соң, төнге мунчадан соң кайчан ялгыз керә, ана саны сәламәтлеге какшап китә. Аны өшкерәсең, Куръан-ы Кәримне укыйсың, аны сәламәтлеге кире кайта. Ләкин дә ул шул урын кайчан кеше бер үзе мунча кергән вакытта ул гаурәтен тулысынча ача. Тулысынча шул вакытта аны кеше күрмәсә, җиннәр күрергә мөмкиннәр. Җиннәр күрмәсен өчен ул дугасын әйтергә тиеш. Киемне салган вакытта бисмиллаһ дип әйтеп куя. Бисмиллаһ дип әйтеп куя. Аллаһның исеме белән. Шул вакытны аны беркем дә күрә алмаячак, хәтта җиннәр дә иншаллаһу тааля. Һәм дә мунчаның да үзенең бер әдәпләреннән берсе, ул искә төшерсәгез, ул ачык су өстенә таяк белән бисмиллаһ дип куялар иде. Югыйсә карасаң, теге таяк сакламый, капламый бит инде. Ләкин дә ул сөннәт. Менә шушы таяк белән аны каплап кую җиннең анда кагылмавына, суның зарар булмавына ул бер сәбәп булып тора. Сәбәп булып тора. Шул ук вакытны мунчага кергән вакытта без бисмиллаһ дип керәбез. Тавыш белән дә әйтергә мөмкин. Чөнки андагы булган җин пәриләр китсеннәр өчен. Китсеннәр өчен. Без бит анда эссе суны ләүкәгә салырга мөмкинбез, идәнгә салып җибәргә мөмкинбез. Аларның балаларына ул зарар итәргә мөмкин. Һәм дә нәтиҗәсе теге ата-ана җиннәр бу кешегә тәэсир итәргә мөмкиннәр, зарар салырга мөмкин, үч алырга мөмкиннәр. Бер яктан карасаң ул фантастика шикелле. Ләкин дә безнең әби бабайларыбыз бу мәсьәләдә алар теге түгел үтәгәннәр. Түгел үтәгәннәр. Һәр вакытны, хәтта кирәтләргә кергән вакытта да алдан тавыш белән бисмилла дип әйтеп кергәннәр бит. Менә бит ул ничек. Шуннан да менә бу кайнар су мәсьәләсенә килгәндә, яки булмаса шул үзебезнең яраткан инде ризыкларыбызны пешергәннән соң кайнар майлар кала. Кемдер шул майнада, кастрюльдәге майнада чыгып, урамга шул килешкенә тутырып утырган микән, анда да аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим дип әйтсәк, бәлки анда бер җин бардыр. Аларның куу мәсьәләсе, шуннан да менә бу инде бераз салкын карыйбыз кебек менә бу мәсьәләләргә, ләкин ничек кенә булмасын, тагын бер кат менә исегезгә төшерәсе килә, хөрмәтле инде тамашачыларыбыз, мунчада булсынмы, гомумән инде теге шәйнектән кайнар су саласымы раковинага, яки тагын бигрәк тә раковина мичә шулай теге безнең менә асты сифоннары шулай пешерәк җиргә керә бит инде. Минемчә анда да рәхәтләндереп җен ияләшә ала. Менә нинди генә шундый кайнар булсын, нәрсә булсын, аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим яки бисмиллаһир рахманир рахим безнең бер коралыбыз булырга тиеш тә минемчә. Хәзрәт, алдагы сорау: кешене буш кәнфит кагазе эченә ипи салып алдырга буламы? Яхшы шаярту ниятеннән генә. Ягъни инде алдырга булмый инде бу чиракта, шаярту. Һәр вакытның үз шаяртуның да үзенең урыны бар. Мәсәлән, әгәр дә ул туйда, никахта булса, теге үзенә карата уеннар оештырылып, шул урыннарда теге. Ләкин дә кемдә булса, мәсәлән, балалар, мәсәлән, сабан туйда уттылар да, мәсәлән, бүләкләр, шуның арасында теге кәнфит урынына ипи кыстырып җибәрсәң, ул инде алдау булачак, күңелне төшерәчәк. Нинди син максат куясың? Һәм дә нинди урында ул эшләнелә? Менә шуңар игътибар итәргә кирәк. Кайр вакытны балаларны шул алдылар. Һәм дә карыйлар аның әйтелек хисләренә, теге күңеле төшеп киткәч, яки аның шушы ипине күргәч, теге шаккатып карап торуына, теге анасын хихылдап көлә башлыйлар.
бір советский кинода шулай болған еді, бір ер кіші бір баланы шулай алдап жіберді де, анасы шарқылдап күле башлады. Деген малай көзін көтеріп көттіңі ер кішіге айты, дядя, вы дурак ма деп етіп қоя теге. Чүнки урыны баранын теге. Балалар кішілерге ашана, ол кішілерге ашана. Ол ашануыны біз нешік табылса жоғалтмасқа керек, иншалла. Екіншіден, анасын достарыбыз арасында болса, ойын вақытында, ярый, иншалла. Ненде олса бір шу ойын вақытында, бола. Бола шындай біздің әлігігі вақытта юраулар да боладыр. Пилменні қойла білән біргелеп ішлейсің де, шының арасында бір ит ұрына қомыр қыстырып қоясың. Лекін алдан етіп қоялар. Міне, қомырлы пилмен ләксе, бұл кіші бәқетлі деп етіп қоялар еді. Кіші енді шушы қомырлы пилмен аңар ләксе, керісінде сүйініп қоядыр еді. Тиоғыса итлесе ләксе yoqshiroq бітейді, ме? Шулай. Міне, шындай көңіліні ашатырған мәселелер болған ол. Лекін де алдау мәселесін біз хисеттерге тиішбіз. Орынына, кішісіне қората, иншалла. Инде менә бу шаярту ниятеннән дип әйтелгән икән, әйдәгез алайса шаярту әдәпләре турында да бераз әйтеп китсәк иде. Менә шаяртуның шикләре дә юка бит тә, һәм ягъни менә әйттегез, шаярту китереп чыгара мөмкин алдауга. Шуңа күрә менә шушы шаяртуның тагын нинди әдәпләре бар. Без шаяртканда гомумән үзебезне мусульман дип тойсак, ничәгә шаяртырга тиеш? Менә шаяртырга тиешме без? Пәйгамбәрбез бәлки ничектә шаяртканмы, яки әйткән шаяртмагыз дип гомумән мусульман икән, җитди булыгыз. Бәлки шундый сүзләр бардыр, кем белә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шаярган вакытта үзенең сахабалары белән, ул шаярган яшьләре белән һәм дә җиңел күңелле сахабалар белән, Абу Бакр, Абу Хурайра, яшь сахабалар белән, ләкин дә Умар бин Хаттаб белән шаярмаган. Чөнки аның халкы шундый булган. Шул ук вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям булган мәсьәлә белән шаярган. Икенчедән, шаяру мәсьәләсендә үзенең бар катгый таләпләр. Без дини мәсьәләгә карата шаяра албыйбыз. Җәннәт, җәһәннәм турында, Аллаһ турында, Пәйгамбәр турында, фәрештәләр турында анекдотлар тыңлабыйбыз, сөйләбейбез һәм аны тыңлаган вакытта, Алла сакласын, тыңларга туры килсә, көлмибез. Була безнең кайры вакытны сәхнәдә дә, телевидениедә дә, телефоныбызда да җәһәннәм турында ничек анда имештер распределять итәләр, яки небесный канцелярия турында ничек анда хаталанып җибәрәләр. Шаяру мәсьәләсе катгый тыела. Кеше шушы шаяру мәсьәләсендә имандан ваз кичерергә мөмкин. Без шаярмыйбыз сахабалар турында. Без шаярмыйбыз галимнәр турында. Без шаярмыйбыз Куран хафизлар турында. Һәм дә безнең ислам динебезгә изге мәсьәләләр, Куран, Мәккә, Мәдинә дигән, безгә хаҗ дигән, намаз дигән мәсьәләдә без шаярмыйбыз. Кайры вакытны мусульманнарда була бер шундай шаяру роликлар төшереп алалар. Бу мәсьәләдә без сак булырга тиешбез. Шаяру булырга мөмкин шул вакытта кешене кимсетми торган рәвештә, мәсхәрә кылмый торган. Яки инде аны кимсетсә дә, менә якын дуслар дип әйтерлек. Кайсы бер-берсен аңлыйлар һәм дә алар ачык күңелдә бер-берсен хис итәсең, ярар ул вакытны ничек тә булса бер-берсен шаяртып алсаң, бер нидә дә зарар түгел. Ләкин дә бару мыскыл итү булырга тиеш түгел. Булган бер сахаба, яшь. Үз вакытында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, мин китеп кенә торам, син монда бул ди. Бу сахаба Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям булмаган вакытта кызлар кырыена килеп утырган. Аларның сүзләрен тыңлап утырган. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям килгәч, бу сахаба Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям андан сорый, син нәрсә эшлисең монда дип әйтеп куйгач, мин диямне эзләп йөрим дип әйтеп куйган, куркып кына. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аңлаган иде, ни сәбәптән бу кызлар арасында йөргәнен. Һәм дә кая гына бу сахабаны күрмәгән вакытта ул әйткән, ничә инде диямне таптыңмы инде дип әйтеп куйган вакытта, беләсезме? Ул хәтта шушы сахабаны шундый хәлгә китереп җиткезә, кая гына күрмәсә дә, бу миннән дия турында сорыйдыр, мин аны
теге кача башладым дип әйтеп куя. Аннан соң инде бер очракта ул сахаба Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва салламдан гафу үтенгән була, беләсезме? Ләкин дә шундый шаяру аша Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям аңар теге ишарә күрсәтә, син бит алдадың дип әйтеп куйган шикелле, беләсезме? Менә шундый рәвештә. Инде шунда шаяруның да үз урыны, истә калдырасыз, урыны бар, шикләре бар, һәм бигрәк тә менә куркыныч булган моментлар, мизгелләр ул да булса инде безнең гакыйдәбез, безнең иманыбыз белән бәйле мәсьәләләр, нинди генә анекдотлар булмасын, пәйгамбәребезгә карата дип әйттегез, Аллаһ Тәгаләгә карата, җенне җәһәннәмгә, Куранга һәм умумән пәйгамбәрбез сөннәтенә карата дип әйтегез, пәйгамбәрләргә карата, галимнәргә карата, умумән менә шушы әйберләрне истә калдырсак иде, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Шуннан да бәлки күңелне күтәрү һәм менә теге рәхәт бит инде клип кенә утыра торган программалар рәхәтрәк бер караганда, ләкин ничек кенә булмасын, һәрберебенең үз урыны бар икән, онытмасак иде. Хәзрәт, инде иншалла алдагы сорау, кешене җавапсыз калдыру гөнаһмы? Яки ишеккә берәр сүз шакыса, аны күрергә теләмәсәң ачмаска буламы? Әлбәттә, җавапсыз калдыру нинди рәвештә? Әгәр дә кеше сиңа сорау бирә, һәм син аңар борылып та игътибар итмисең. Булсын микән ул бала булсын микән, өлкән яшьтәге булсын микән кеше, ул аның күңеленә тия. Без әгәр дә бер мәсьәләгә җавап кайтарасыбыз килмәсә, без әйтәбез, белмибез. Яки гафу ит, җавап кайтара алмыйм дип әйтеп куясың. Ике сүз, син аны әйтергә тиешсең иншалла. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламны әгәр дә кемдә булса чакырса, аны турында сахабалар әйтәләр, ул бөтен тәне белән борылган дип әйтеп куела. Ягъни мин сиңа тулысынча игътибар итим дигән сүздә. Шул сәбәптән җавап кайтарырга кирәк. Ләкин дә белмәсәң, яки җавап кайтарасың килмәсә, син әйтә аласың, җавап кайтарасы килми. Яки белмим дип әйтеп куясың. Шул җитә иншалла. Әгәр дә кемдә булса безгә килеп ишегебездән шакый, шакучы кеше шуны белергә тиеш. 3 мәртәбә шакыгач, бер мәртәбә шакып куйдың, көтәсең. Икенче мәртәбә шакып куйдың, көтәсең. Өченче мәртәбә шакыдың, көтәсең. Сиңа җавап кайтармасалар, син борылып китәсең. Инде йортның хуҗасы үзе ихтиярында аңар ишекне ачыргамы, яки ачмаскамы? Ул аның шәхси үзенең хакы. Иншалла. Шул ук вакытта сезгә, күңелегезгә ничек таса хуш килмәгән кеше белән аралашу мәсьәләсендә. Кем ул? Ата-анаңмы, улыңмы, синең җитәкчеңме, хатыныңмы, иреңме? Аларның хакын кайтарырга кирәк. Күңелең тартмаса да әти-әни белән элемтәдә булырга кирәк. Җитәкчең белән күңелең тартмаса да элемтәдә булырга кирәк. Ләкин дә вакыты бар аның. Мәсәлән, теге эш вакыты дип әйтеләк. Эш вакытына гайры саат төнге 11дә телефондан сөйләшеп утырга сине беркем дә мәҗбүр итмәй. Син телефонны алмаска да мөмкинсең. Ләкин дә шул ук вакытта бар безнең теге иминлегебезне саклый торган җәмгыятьләр, полиция шикелле, яки пожарный охрана, алар инде үзләренең телефонны алырга мәҗбүри. Чөнки алар теге тәүлек озынлыгында эшләр, хәтта иде ял итсәләр дә бит инде. Бар шул кешеләр кайсылары безгә фақат таныш. Һәм дә без алар белән аралашасыбыз килми. Без аларга ничек тә булса читләшсәк тә рөхсәт ителә, бу мәсьәләдә бер нәрсәсе дә юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең иң якын сахабалар белән күбрәк аралашкан. Булган шундый сахабалар кайсылар белән кич белән күрешергә мөмкин булган. Булган шундый сахабалар кайсын ул күрәсе килмәгән, ләкин дә аралашырга туры килгән, чөнки ул пәйгамбәр. Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям генә түгел, әмма пәйгамбәр шикелле аралашырга туры килә. Аларның сорауларына җавап кайтарырга кирәк бит. Ул казый, ул султан, ул хөкем чыгарга тиеш. Менә шундый мәсьәләләр. Шуңар да пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең шәхси ягындан җаваплыгын да хис иткән. Бездә кем булып торабыз җәмгыятьтә? Безнең урыныбыз, безнең җаваплылыгыбыз җәмгыятькә карата, гаиләбезгә карата, эшебезгә карата. Шуны барчасын истә төшерергә тиешбез иншаллаһу тәгалә. Ләкин дә кеше һәр вакытны теге үзенең шәхси вакытын, шикләрен белергә тиеш. Инде альхамдулиллахи раббил аламин, шушы
урында инде бүгенге тапшыруны тамамларбыз. Шуннан да әдәп дип әйткәндә, менә беренче минем соравым бар иде бит, аның чыганагы турында. Шуннан да менә бер караганда гади сораулар, ләкин күпме аларның нечкәлекләре һәм бигрәк тә аның чыганагы шәригать булгач безгә шәригатьне белү кирәклеге, әлбәттә әдәпле булырга һәрберегезгә насыйп булсын. Бер сүзсез, шул вакытта шушы әдәпкә ирешергә, тырышырга, гыйлем алырга шулай һәрберегезгә насыйп булсын. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Имам Насыйри тапшыруның студиясендә Казаныбызның Рөстәм мәчетенең имам хатибы, шулай ук Мөхәммәдия мәдрәсәсенең хезмәткәре Исмаил хәзрәт бик киңен иде. Исмаил хәзрәт, монда килгәнегез өчен, җавапларыгыз өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, ни кызганыч, эфирыбыз ахырына якынлашты. Инде әгәр дә сорауларыгыз калган булса, әлбәттә безгә юллый аласыз. Иншалла без аларны шушы студиябызда имамнарыбыз, остазларыбыз, укытучыларыбыз белән бергә карарбыз, җавап табырга тырышырбыз. Бүгенгә сезнең белән сау булышып торабыз. Аллаһның рәхмәте, сәламәте сезгә барыгызга да ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.